Чираттагы котлау хатыбыз Саратов өлкәсе Хвалынск шәһәренә юллана. Бүген үзенең матур туган көнен батыр егет Бахтияров Наил Рушанович каршылый. Аны әлеге матур гомер бәйрәмнәре белән әтисе Рушан Равилевич, әнисе Асия Рәшитовна, абысы Раил, сеңлесе Руфина, әбисе Рәйсә, Яңа Зимница авылыннан әбисе Разия, апасы Рахина, Возрождение бистәсеннән абысы Ринат гаиләсе белән һәм Урта Терешка авылыннан Галия һәм Илдар Гимаддиновлар балалары белән котлыйлар. Наилебез безнең гаиләдә икенче бала булып дөньяга туды. Ул кичкенәдән үк шук, шаян, күпне белергә омтылган бала иде. Үсеп җиткәч, ул югары уку йортын тәмамлады. Аннары җитди эшкә кереп, бүген читтән тыш хәлләрдән ярдәм кылу бүлегендә хезмәт итә. Аңа нибары 27 яшь кенә булса да, ул үз көче белән матур, зур өй төзеп чыгарды. Өстәвенә үз-үзенә эшләп, төрле яктан туганнарга да ярдәм итә. Рәхәтләнеп, умартачылык белән шөгыльләнә. Аның хәленнән килмәгән эше дә юк. Кадерле балакаебыз, сине матур туган көнең белән котлап, ихластан исәнлек, саулык телибез. Гомер барышында юлыңда барышын дуслар гына очрасын. Күктә язылган никахыңны укытып, яраткан ярты парыңны табырга насыйп булсын. Бел, без синең белән нык горурланып яшибез һәм һәрбер дугабызда сиңа бары бәхет сорыйбыз. Улыкаем, балакаем, котлы булсын бәйрәмең. Кабул ит бездән ихластан матур теләк бәйләмен. Әле синең дөрләп янган уттай дәртле вакытың. Артканнан арта барсын ул шатлыгың, куанышың. Дусларың сине хөрмәтли, якыннарың ярата. Бар да бары уңай караш синең якка тарата. Котлы булсын, матур булсын гүзәл туган көннәрең. Имин уссын, матур уссын алдагы гомерләрең. Кадерле Наил, матур теләкләребезгә үреп, бары сиңа дип чираттагы җырны юллыйбыз. Туган көнең белән бәхетле бул.